Azatlık Radyosu söylüyor. Halık şairi Gabdulla Tukay'dan. Kuzgatmakçı bulsan halık küngillerin, tirbetmekçi bulsan ingliçke kılların, köylev tiyiş, elbet açı hasret küyün, kirek tügel manesi yok kölkü oyun. Azatlık Radyosu söylüyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Gayet hem bayram mübarek bulsun, hürmetli tınlavçılar. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله 8 noyabrda Marokkodan alıp Indoneziyaga suzulgan 500 milyonluk Müslüman dünyası gayet namazını okuy. Uraza tamam buldu. Ramazan bayramı başlandı. Әйе, bayram kutlu bulsun. Sizge Hak Tağala'dan uzun ömürler, isen sağlık hem iminlik tilep kalabız. New York'ta yaşavşı Sofia Tutaş sizni jır bile kutlamakçı. İslamça tebrik. Dostlarımı tebrik itemin, sizni bugün bayram bilen, tulgan ay gök akına, künglümdeki ak yem bilen. Dostlarımı tebrik itemin, İslam nuru gavba bilen, kavba gav barça taraftan, ingüçi sacda bilen. Dostlarımı tebrik itemin, mescid bilen, Kur'an bilen, şadlanıp tekbir eytem. Muğu avuz tekbir bilen. Bugün Müslüman dünyası işlemi, Ramazan'ını bayram ite. İstanbul'da, Jakarta'da, Kahire'de, Beyrut'ta, Müslüman dünyasının paytaxtlarında azan yankırı, her yerde Tokay şehrindegiçe bayram ruhu hüküm süre. Helsinki'de, Ankara'da, İstanbul'da, New York'ta, San Francisco'da yaşavşı Tatarlar da bayram hürmetine bugün işlemiler. Alar da bayram iteler. Kazan'da hem öfeden içik? Var köngülük bütün dünyada da var bir yem bugün. Narsadan bu min bilen beyram bugün, beyram bugün.
Siz bilen her bir kişi hayran bugün. Oyni sazımda benim beyram bugün, beyram bugün. Oyni sazımda benim beyram bugün, beyram bugün. Бар күңеллелек бүтін дөньяда. Бар бәйрәм бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Бер мөкаддәс хис белә һәр бер кеше хайран бүген. Уйный сазым да минем бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Арттыра, күрдем кояш гадәттән балкуын. Ул киенгәндер дидем. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Хис итеп һәр җирдә дә бер төрле хушис аңкуын. Ислемай сөрткән икән дөнья дидем. Бәйрәм бүген. Бер теләнче кочаклашкан күреп бер бай белән күңелен ишкәргән дидем. Бәйрәм бүген. Яр башыннан тыңладым мин бер суның дулкыннарын. Сөйләшәләр үзара. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Тыңладым әкрен генә искәндә бәйрәм көнҗилен. Ансы да сөйли тагын. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Азатлык радиосы сөйли. Гаит һәм бәйрәм котлы булсын, хөрмәтле тыңлаучылар. Нишлисең? Һәр якта зөлмәт. Ихтиярсыздан ятам. Мин ятып, яткан җиремдә төрле уйларга батам, дигән Тукайыбыз. Тукай бу шигырьләрен язганда һич шиксез үз халкының хәле хакында хәсрәтләнгәндер. Бахырларны, мискиннәрне, загыйфләрне, ярлыларны күреп уйлангандыр. Без әлбәттә бәйрәм көнендә беркемнең дә дөнья мәшәкатьләре белән хафалануын, уйлануын теләмибез. Шулай да бәйрәм көннәрендә динебез ислам өйрәткәнчә ярдәмгә мохтаҗларны, загыйфләрне, гарипләрне онытмыйк. Читтә яшәгәннәр ата-аналарыбызны, туганнарыбызны, дус-ишләребезне хәтердән чыгармыйк. Бәлки алар камзавытта эшләүче кызларын, улларын күрергә зарыгып яши торганнардыр. Шуны да хәтердән чыгармыйк. Ураза бәйрәме аш-су сыйын гына аңлатмый. Ураза бәйрәме никах туе, сөннәткә кую кебек халкыбызның 1000 еллардан бирле кулланышта булган матур бер гореф гадәте. Милләтнең рухи тормышын яңартып торучы бер мирас. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд ураза тоту шартын һәр кешенең табигатендәге нәфесне авызлыклау өчен генә кертмәгән. Ураза тоту гадәте аркылы ислам дине кешеләрдә мохтаҗларын хәлен аңлау һәм җәмгыятьтәге иҗтимагый гаделсезлекләрне төзәтү туйгысын уятырга тели. Һәр нәрсә кешеләрнең үзенә бәйләнгән. Начар җәмгыятьне яхшылату эше дә кешенең үз ихтиярында, үз мөгамәләсендә. Ислам ураза тоту аркылы кешеләрнең бәгырен һәм ниятләрен яхшытырга тели.
Совет шартларында дини ғұрыф-гадәтләребезне үтәү тагы да мөһимрәк. Чөнки хакимдәрләр динебезне бетереп, милләтебезне дә зәгыйфләтү ягын карыйлар. Бүгенге көндә мәсҗид бинасы безнең өчен тик бер гыйбадәтхана гына түгел. Шул ук вакытта милли архитектурабызның, ислам цивилизациясенең гүзәл бер һәйкәле. Милләт үзенең теле, ғұрыф-гадәтләре, әхлак кагыйдәләре, манаралары, бәйрәмнәре, җырлары, шигырьләре, биюләре белән яши. Тарихыбызның авыр көннәрендә безне көчләп чукындырган, авылларыбызны яндырган, мәчетләребезне җимергән, халкыбызны хәләл туфрактан куып җибәргән чакларда безне ислам дине саклап калган. Ғұрыф-гадәтләребез безне бергә тоткан. Бездә генә түгел, урысларда да, башка милләтләрдә дә дин милли тойгының мөһим бер өлеше. Ислам дине ураза аркылы нечкә бәгырьле, кешелекле кешеләр тәрбияләүне күз алдында тота. Азатлык радиосы сөйли. Тукай Насихат дигән шигырендә булай ди. Ихтияҗын гарыз итеп килсә теләнче капкаңа, каты сүзләр белән инсаниятен таптама. Син кеби һәм ул теләнчләр дә Алланың кулы. Күрмәгез, бер яклы дип сез бу вафасыз дөньяны. Ул ике яклы, аның бардыр иләк вә күн ягы. Әйләнә көпчәк кеби байлык вә шөһрәт мәртәбә. Син бүген бай, бәлки шайтандан да ярлы иртәгә. Булса бир, булмас исә җайлап сөйлә булмаслыгын. Сизми калма аксакаллы карт Хозур Ильяслыгын. Азатлык радиосы сөйли.
Azatlık Radyosu söylüyor.